Яңалыклар чыгарылышы үз ишен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. ГИМС хезмәткәрләре сулыкларда патрульлек итүләрен дәвам итә. Хәзер бозга чыгу куркынычмы? Кан басымы 300-гә менгән һәм 9 көн реанимациядә яткан ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары 41 яшьле хатын-кызны үлемнән коткарып калган. Язгы бозның калынлыгы 1 метрга җитсә дә, кеше су астына китәргә мөмкин. Бу хакта ГИМС хезмәткәрләре кисәтә. Бүген акваториядә чираттагы патрульлек узды. Белгечләр бозда балыкчылары бармы икәнлеген тикшерделәр. Чөнки хәзер бозга чыгу куркыныч. Шуңа күрә сулыкта фаҗигалар булмасын өчен, бигрәк тә үлем очракларына юл куймас өчен рейдлар үткәрелә. Дәүләт инспекторлары һәм коткаручылар янында хезмәттәшләребез дә булды. Бозга чыгу куркыныч, шуңа күрә акваторияны патрульләү һава мендәре судносында башкарыла. Ул боз өстеннән дә, су өстеннән дә тыныч кына йөри ала. Боз инде ири, күп урыннарда сулыклар, ачык участоклар күренә. Категорически ГИМС предупреждает, что выход на лед запрещен. Почему? Потому что лед все, уже его нету, везде промоено. Даже в Меликесе уж мы говорить не хочу, что там открытая вода. И Кама уже местами открытая вода и промоена. Челнинцы и гости, приезжие сюда, на лед выходить категорически запрещено. Язгы боз беренче карашка гына нык булып күренергә мөмкин. ГИМС хезмәткәрләре аңлатканча, боз астына китү куркынычы зур. Хәтта бозның калынлыгы 1 метр булса да, бу инде ул куркынычсыз дигәнне аңлатмый. Дәүләт инспекторлары кат-кат кабатлый, гомереңне куркыныч астына куярга кирәкми. Лед у нас и 50, и 60, и местами может больше есть, но тем не менее, я еще раз повторяю, выход на лед запрещен. Все, льда нету. Потому что, видите, он серого цвета. Хороший лед, он когда зеленоватого цвета, прозрачный, да. А сейчас все, льда нету. Поэтому рыбалка в этом году, то есть в этом период зимы, закончена. Патрульлек вакытында бозда балыкчылар күренмәде. Шуңа да карамастан ГИМС хезмәткәрләре профилактик чаралар үткәрүне дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолда фасад газ үткәргечләренә һәм күп фатирлы йортлардагы краннарга капиталь ремонт башланды. Бу эшләр зәңгәр ягулыкны вакытлыча сүндерүне таләп итә. Белгечләр сүзләренчә, кешеләр газсыз 1 көнгә генә калачак. Яңарту ГЭС пистәсенең 3нче комплексында үткәрелә. Тулырак калдагы материалда. На сегодня запланированы работы повышенной опасности, это отключение газопровода низкого давления. Шуңа күрә эш башланыр алдыннан Шолы газ хезмәткәрләренә мәҗбүри инструктаж уздыралар. Шуннан соң гына белгечләр төп өлешкә ГЭС пистәсендәге 322 йортының диварны җылыту зонасыннан газ үткәргечне чыгаруга керештеләр. Түбән давлениедәге газопровод читкә чыгарылачак. Шуның өчен чыгарыр өчен без газопроводны газ бирүдән туктаттык. Газ чыгуы ачыкланмады. Барысы да яхшы һәм эшнең икенче этабына керешергә мөмкин. Подряд оешмасы хезмәткәрләренә демонтаж үткәргә кирәк. Аларга иске газ үткәргечне алып куярга кирәк иде. Обрезка старого газопровода у нас производится частями. А монтаж нового газопровода смонтировано. Остается торцы соединить и запуск газа. Капиталь ремонт тамамланганнан соң Шолы газ хезмәткәрләре артык басымлы зәңгәр ягулыкны опрессовкалый. Тискәре нәтиҗәләр булганда эшләтеп җибәрү мөмкин түгел дип аңлата белгечләр. Пока не попадем во все квартиры жилого дома. Поэтому убедительная просьба к жителям не игнорировать, а пустить работников ИПУ-Челныгаз для выявления причин падения давления газа и устранения утечек на газопроводах и проведения технического обслуживания в квартирах. Халык шулай ук 23-11-05 телефоны буенча йорт эчендәге газ җиһазлары хезмәтенә мөрәҗәгать итә ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең социаль челтәрләргә яки Макс кушымтасына языгыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Яшәү белән үлем арасында Ринат Акчурин исемендәге ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары Шолда яшәүче күп балалы әнигә 2нче ел гомер бүләк иттеләр. Кан басымы 280 һәм 9 көн реанимация. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары баш мие кан тамыры шартлаган 42 яшьлек пациентның тормышы өчен көрәштә. Мне резко плохо стало. И я в подъездах шла, там парень с девушкой были. И у меня чувство ноги отказывало. Я на девушку упала. Сказала, что мне помогла. Вера сүзләренчә, ул эшеннән чыга подъездга кадәр барып җитә, кинәт көчле баш әйләнүен сизә һәм башына авыр әйбер белән суккандай була. Фатирга кайтып җитәргә шаһитлар ярдәм итә, ире ашыгыч ярдәм чакырта. Пациентке сразу же в этот день было проведено оперативное лечение, микрохирургическая операция по клипированию этой аневризмы. После операции пациентка была также в ясном сознании, но развился эпизод вазоспазма. Вера ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә бик авыр хәлдә керә. Табиблар аңарда күп кан саву белән аневризма өзелүен диагностикалаган. Кан басымы 280-нән 300-гә кадәр күтәрелә. Пациентның тормышы куркыныч астында була. Наши также коллеги провели вторую операцию по уже эндоваскулярному лечению, по химиоангелизису с помощью препарата специального. Баш мие кан тамырлары спазмы аркасында артериялар тарайган, нерв күзәнәкләрен кан белән тәэмин итү бузылган. Бу исә инвалидлыкка яки үлемгә китерергә мөмкин. Мы приняли решение о необходимости проведения химиоангиопластики. Суть метода заключается в том, что мы вводим непосредственно в артерии головного мозга катетер, по которому потом запускаем раствор препарата нимодипин. Этот препарат расширяет стенки артерии, приводит их в исходное состояние и улучшается вследствие этого кровоснабжение головного мозга, и это все отражается на конечном функциональном исходе у пациента. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең зур мультидисциплинар бригадасы эшли. Нейрохирурги выполняли свою операцию, эндоваскулярные хирурги помогали при помощи своих методов, ввели препарат в сосуды, и спазм стал значительно меньше, и нам удалось ее скомпенсировать и в сознании, с работающими руками, ногами, с нормальным давлением перевести на этаж. Вера өчен бу 2нче туган көн 2 мартта аны ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә алып киләләр, ә инде 5 мартта аңа 42 яшь тула. Спасибо большое, то, что спасли мою жизнь. Бүген күп балалы әни үзен яхшы хис итә. Аның янында аның якыннары һәм туганнары. Просто это, у нас, конечно, врачи от Бога. У них такие золотые руки. Просто слов нет. Очень молодцы врачи, конечно. Такую провели операцию они. Я очень благодарна им. Мы все благодарны. Госпитализациядән соң 4 атна узгач пациентның сөйләме торгызылган, мустақил ашау һәм хәрәкәт итү күнекмәләре дә кире кайткан. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. В семейный праздник Пасхи порадуй своих родных и близких вкусом из Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 6 по 12 апреля. ТЦ Грин, центральный вход.